Hayırlı erте, Tataristan Devlet Televizyonisining yangiliklar çıkarılışын başlayız. Studiyada Oniya G'ibadullina bizning bugungi çıkarılışda. İldagi eng shap faterlar Qozonda tuzildi. Rossiya ijtimoiy palatasi a'zolari Salovat ko'prik turar kompleksida yurtlarning sifatini tekshirdi. Ambarlar oshliq bilan to'la respublikaning eng yiroq tubagi Bovli rayoni qirlaridan bizning reportaj. Avul rahatlanib bayram etdi. Yashiluzan rayonining Ulug'Kulbash avulida avul kuni uzdi. Bugün Qozon ekspoziyasında İl İjtimoiy palatasi uyushtirgan Soobщество forumu o'z ishini boshlab jiberdi. Onda qatnashuvchilar Rossiya madaniy ko'ptillik gражданlar birdamligi temasi bo'yicha fikr alışa. Respublika parlamentida sotsial yo'nalishli kommertsiyali bo'lmagan uyushmalarning 5-chi Respublika forumining yumaqlab o'tirishi bo'ldi. Kommertsiyachil bo'lmagan uyushmalar liderlari oy yarımlik marafonga yumqoq yasadi. Turli kategoriya gражданlarga yordam etu mumkinliklarini oshirdi. İyul başından zor şehirlerge hem rayon üzeklerinde cemaat uyuşmalarının tügerek üstelleri, konferensiyalar ötті. Tüp maksat kişilerge patriotik terbiye biriu, mümkünlikleri şeklengen bağlarga yardam etu, mümkünlikleri şeklengen kişilerge şartlar tuduru kübük en yaxşı praktikalarını hem proyektlarını ko'rsatuydi. İşiniz bilen bir kanaat, mene şunday aktif kişiler birge jıyılgaç, hükümet bilen, devlet organları bilen bizning uylangan planga qurgan işlerimiz Allah bersa. Ең қуанышлысы біздің НКОлар, біздің коммерциялы болмаған ұйышмалар, алар Россия көлемінде аларның іші бірінші ішлікті. Татарстанда игенлерінің her гектарынан 38 центнер ошлық жила. Республика шетінде орнашқан Баулы районы аграрияларда бұйыл мол оңыш жия. Қияшлы қызу күнлерде урақны тез арада тамамлау үшін игеншілер қырларда бүтін тырышлықларын қойып ішлей. Vahid İslamgaliyev Kristian Fermer Hucalığı Bowli rayonunda en zorlardan sanala. Onun uyuşturulduğuna 30 yıldan artık. Bu vakit içinde Tataristan'ın künyak çıkışının üzünçelik eklemi şartlarında türlüsün körüge turu kelgen. Оренбург dağlarına yakın kırlarda da mol oş üstlerge mümkün buluğun rastlaganlar. Погода ауыл хуҗалыгы için бик яхшы килде. Biz шешкәндә әзрәк тоткарлык булса да, аннары яхшы көннәр. Уборка вакытында погода бик әйбәт, яхшы булды. Менә инде без бөтен урып җыюны да аерым усулы белән башкарабыз. Башта чабабыз, безнең икенче жыр комбайны чаба. Урып җыю техникасын вакытында яхшы итеп әзерләгәннәр. Бу кыр Оренбург өлкәсе белән ишектәш. Ашыкның күп өлешен суктырып, амбарга кышкы саклауга ураштырганнар. Амбарларны бертек белән тутыру өчен 6 экипажга сезон ахырына кадәр 7000 гектарда ашлык суктырырга кирәк. Кызы культуралар җыеп алынган. Бу көннәрдә җитен уңышын җыюга киришкәннәр. Җитен майын бик теләп алалар. Быел бу культура 320 гектарда үстерелгән. Уңыш мул. Димәк, җитен үстерү хуҗалыкка зур табыш китерә. Хуҗалык икътисады планнарын җитәкчеләр билгели. Авыл хуҗалыгы җитештерү технологияләре өчен агрономнар җавап бирә. Илсур Хәлфетдинов хуҗалыкта озак еллар тракторчы һәм комбайнчы булып эшләгән. Быел икенче сезон агрономия күрсәткечләре өчен җавап бирә. Механизатор булып эшләгәч, инде шул зур тракторлар чәчкәч, нормаларын ниләрне җиңел инде мен анда агроном булгач, бөтен нейне беләм. Күпме удобрение, күпме зерно. Ну, тырышабыз инде, акрын гына. Яшьләр тәҗрибәле игенчеләрдән үрнәк ала. Ринат Сафиуллин 3 ел комбайнчы ярдәмчесе булып эшләгән. Күллиятны тәмамлагач, штурвал белән мөстәкыйль идарә итә. Аграрный колледжны битергәч, монда эшләргә керәм. Эшчеләр мәсьәләсенә килгәндә бездә андый артык тоткарлык юк. Безнең үзебезнең хозяйство тәрбияләгән егетләр эшли. Менә комбайнда ярдәмчеләр булып безнең мәктәптән үк алабыз. Баулы игенчеләре барлык мәйданның яртысыннан артыгында уңышны җыеп алган. Киләчәк уңыш турында да онытмыйлар. Вакытында уҗыннарны чәчәргә, төрлек азыгы әзерләргә дә кирәк. Район буенча 58 единица комбайн эшли.
Но аларның әле бөтенесе дә басуга чыгарылмаган, чөнки әле азимой культураларны алабыз. Уже яровойларга кергәндә бөтен мелкиларда, ләрдә уже калганнар да кирип китәчәк. Комбайннар 100% ремонтланган. Баулы егетләре дә яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз 14-нче республика конкурсы финалына чыгарга дәгъва итә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, шулай ук Казан дәүләт аграр университеты җиңүчеләргә призлар, акчалата бүләкләр, дипломнар әзерли. Ә конкурста теорияне, техниканы яхшы белгән, иң күп бертек суктырып алган яшь комбайнчыларга өстенлек бирелә. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Альберт Сафиуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Баулы районы. Татарстанда ел ахырына кадәр җир мәсьәләләре буенча мәгълүматларның гомуми фондын цифрлаштыралар. Хәзер төрле кагаз документларының 97% электрон рәвешкә күчерелгән. Беренче чиратта республика кешеләренең барыннан да ешрак соратып ала торган документлар, участокларга инвентаризация һәм җиргә бәйле материаллар эшләнә. Киләчәктә мөрәҗәгать итүчеләр мәгълүматларны тизрәк ала торган була. Россия иҗтимагый палатасы әгъзалары Салават күпере торак комплексында йортларның сыйфатын тикшерде. Гражданнарны авария хәлендәге торактан күчерү өчен адреслы программа буенча төзелгән фатирларны карадылар, инфраструктураны да бәяләделәр. Салават күпере комплексында күп фатирлы биек йортлар янында авария хәлендәге торактан күченүчеләр өчен билгеләнгән фатирлар да бар. Быел гына да 1000-нән артык кеше төзекләндерелгән фатирларга күчә ала. Фатирлар буялган, бизәлгән, чиста балконнар бар. Сантехника җыелмасы, газ плитәсе һәм контроль датчиклар куелган. Безгә бик яхшы, уңайлы 2 бүлмәле фатирда кызыбыз белән яшибез. Безгә монда ошый яхшы уен мәйданчыгы, янәшәдә генә балалар бакчасы урнашкан. Физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр турында да кайгыртканнар. Алар өчен махсус юллар, киң ишекләр, махсус лифтлар, коляска юллары бар. Без барыбыз да Татарстанны үрнәк итәбез. Чөнки сез барысына да беренче юл салучылар. Сезнең уңайлы мөхит буенча дәүләт киңәшчесе булуы да безне сөендерә. Без аны хәтта хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгында эшләгәндә дә машина багажнигында коляска йөртүен, яңа торак йортларны кабул иткәндә шуңа утырып тикшереп йөрүен ишеттек. Бу кешеләр турында кайгыртуның ачык мисалы. Шулай да Россия иҗтимагый палатасы вәкилләре кайбер кимчелекләрне дә тапты. Коляскадан фатирга, ваннага керү ишекләренең таррак булуы ачыкланды. Попытка сделать доступную среду для маломобильных групп населения. Бу халыкның сәламәтлекләре шикләнгән төркемнәре өчен уңайлы мөхитне, инфраструктураның бер өлешен итәргә тырышу. Ул югары дәрәҗәдә тормышка ашырылган һәм бу бик әйбәт. Әлбәттә, кайбер шелтәләр бар, әмма тулаем башкарылган эшләр хөрмәткә лаек. Салават күпере микрорайоны турында тәэсирләр турырак булсын өчен, кунаклар балалар мәйданчыгы, сквер аша инвалидлар өчен автомобиль парковкасы буенча 2нче йортка кадәр җәяүләп барды. Искиткеч матур микрорайон. Безнең идарәче компанияга теләк бар. Чөнки менә дигән ишек аллары, балалар мәйданчыклары, әмма бер генә балалар мәйданчыгында да аңа кем хезмәт күрсәтүе, әлеге мәйданчыкта куркынычсызлык өчен кем җавап бирүе турында мәгълүмат картасы юк. Бу тикшерү җәмәгать контроле турында закон нигезендә узды. Татарстаннан тыш, быел ул Россиянең тагын 3 төбәгендә үтә. Сыңыннан нәтиҗәләргә йоңмак ясала. Бергәләп күнүзәк проблемаларны хәл итү юлларын билгелиләр. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан командасы Саха Республикасы башлыгы кубогына го стәл уены ярышларында катнаша. Спортның бу төре буенча бөтен Россия ярышлары Якутиядә старт алды. Шараның беренче өлеше круиз теплоходында уза, елгадан соң коры җирдә мастер-класслар, илнең әйдәп баручы уенчылары сеанслары уза. Турнирның финалы 27-28 август көннәрендә була. Катнашучылар уен кагыйдәләрен өйрәнеп кенә калмыйча, Көньяк-Көнчыгыш Азия илләре халыкларының фәлсәфәсе һәм тарихы, мәдәни традицияләре белән дә танышачак. Фестиваль кунакларын экскурсияләр, шулай ук республика мәдәнияте һәм традицион аш-су белән танышуда көтә. Җәнлекләрне аулау сезоны башланды. Татарстанда пышы һәм кыр кәҗәләрен аулау рөхсәт ителә. Биоресурслар буенча комитетта тояклы хайваннарны аулау сезоны белән таныштырдылар. Жирәбә уйнаттылар. Аның үзенчәлекләре турында киләсе репортажда.
Бу ел кем кайсы җәнлекне аларга тиешлеген җирәбә салып ачыкладылар. 8 меңгә якын гариза кергән. 150-сенә рөхсәт кәгазе бирелде. 15 сентябрьдән пошыларны аларга рөхсәт ителде. Номер 18. Беренче булып, Әгерҗе районында 4 поши атуга рөхсәт бирелде. Республика буенча барлыгы 30 поши аларга мөмкин. Шулай ук 63 кабан дуңгызын, 57 кыр кәҗәсен ауларга була. Особи, одна взрослая и одна косуля до года. Биоресурслар комитеты ел сайын ау сезонына җәнлекләр санын билгели. Быел Куйбышев, Албай һәм Саба урман хуҗалыкларында Африка дуңгызлары чумасы таралу куркынышы сәбәпле ау тыела. В зоне наблюдения, это у нас 32 района. Күзәтү зонасында Татарстан Республикасына кергән 32 район бар. Көнчыгыш зонадан Азнакай, Баулы, Бөгелмә, Леногорск районнары моңа керми. Димәк, бездә кабан дуңгызларын аулау тыела. Ел сайын ауга хокук өчен җирәбә салуны җәй һәм яз көнне үткәрәләр. Алга таба каурыйлы кышларны тотуга рөхсәт алу уздырыла. Гаризалар киләсе елның март ахырына кадәр кабул ителә. Фарис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Мауыктыргыч сәяхәткә һәркем бара ала. Зия музей тыюлыгы Татарстан буенча туристик сәфәр турларын башлап җибәрде. Бу республикада туроператор статусы алган беренче музей. Аның офисы Казанда ачылды. Кайсы юнәлешләргә экскурсия билетларын сатып алырга буласың? Бу хакта киләсе репортажда. Зия, Болгар, Алабуга, Кама тамагы. Бу экскурсия шәһәрләре исемлегенең аз өлеше генә. Мауыктыргыч сәяхәт юнәлешләре күп. Музейлар, театрларга, экскурсияларга, Идел буйлап теплоходта, поездда, автомобильдә барып була. Үзәк белгечләре барлык туристларга маршрутны сайлап алырга булышалар. Биредә кайсы маршрутка нинди транспортта яки теплоходта бару мөмкинлеге карала. Зия, Алабуга, Болгар юнәлешләренә баруны туристлар үзләре сайлый. Шулай ук түләүчеләргә электр поездары расписаниеләрдә тәкъдим ителә. Республикада туристик сәфәрләрне оештыру фикере һәр вакыт бар иде. Пандемия вакытында ул туктатылды. Зия тыюлыгы Россия туроператорлары реестрында теркәлгән. Ул Татарстанда туроператор статусы алган беренче музей булды. Яңа экскурсия үзәге Казанның үзәгендә цирк бинасында урнашкан. У нас цели, прежде всего, это культурно-просветительские цели. Безнең максат мәдәни агарту эшен активлаштыру. Финанс проблемасы ул кадәр күскен тормый. Шуңа күрә без мәдәни туризм белән бәйле программаларны тәкъдим итәргә тырышабыз. Зия музей тыюлыгына кадәр электр поездында барып җитәргә мөмкин. Якын арада анда паровозларда йөри башлар дип фаразлана. 4 сентябрьдә Зиядә Зия Ухасы фестивале дә уза. Ләлә Зайнуллина, Ралина Абрамова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Яңа уку елы башланырга бер атна вакыт калып бара. Укучылар каникулның соңгы көннәреннән ләззәт алган арада флористлар белем көненә әзерләнә инде. Чәчәк букетларын ясаганда да импортны алыштыру элементлары кертелә. Чәчәкле вальс быел нинди булыр дип көтелә? Чаллыдан әзерләнгән язманы карагыз. Әлегә чәчәкләргә ихтыяж зур түгел, заказлар килә ди флористлар. Күпләр 1 сентябрьгә алдан әзерләнә. Әгәр элек төрле төсле чәчәкләрне сайласалар, хәзер тематик букетлар популяр. Кагыйдә буларак сусыл төсләргә, хризантемаларга, розаларга өстенлек бирәләр. Заказы поступают. Заказлар алдан килә. Менә ай башыннан ук кайбер кешеләр роза, хризантемаларга, чәчәк бәйләмнәренә, композицияләргә заказ бирә башлады. Аларны эшләпә формасындагы тартмаларда ясыйбыз. Һәркемнең теләге завогы исәпкә алына. Хәзер алдагы еллардан аермалы буларак кибетләрдә Россия чәчәкләре күп. Эшмәкәрләр шул рәвешле импортны алыштыру проблемасын хәл иттеләр. Чәчәкләрдәге җитешсезлекләрне күреп булмый ди чаллылылар. Ата-аналарның күпчелеге өчен букетны 1 сентябрьгә сатып алу традициягә кергән. Мы же доверяем учителю самый дорогой. Чәчәк бүләк итү ул зур хөрмәт билгесе. Шул рәвешле укытучыга ышануыбызны, аңа таянуыбызны күрсәтәбез. У меня старшая дочка идет в 1 класс. Минем олы кызым 1 сыйныфка бара. Укытучының күңеленә хуш килерлек чәчәкләр сатып алабыз. Минем үземә роза чәчәкләре бик ошап бетми. Зур хризантема бәйләмен бүләк итәсем килә. Бәяләр төрле ди сатучылар. Бер чәчәкнең минималь бәясе уртача 100 сум, композицияларга 60-ка кадәр чәчәк керә. Барысы да сатып алучының теләгенә карап ясала. Көзге тематик букетларны флористлар алдан ук заказ бирергә киңәш итә. Ажиотажны алар 1 сентябрьгә фаразлый. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Казанда Абхазиядан Камчаткага кадәр гаилә фермалары продукциясе тәкъдим ителгән ярминкә эшли. Сум сәүдә үзәгендә көнчыгышның татлы сыйларын сатып алырга мөмкин.
Казанда Кавказ аш сулары ярминкәсе ачылды. Көньяк вәкилләре теләсә кайсы ашамлыкны татлырак итү ысулларын төгәл белә. Аш тәмамлаткычлар күп төрле. Яшел, кызыл, Абхаз аджикасы популяр. Краснодар чәен сайлау мөмкинлеге зур. Есть ягодные купажи, которые можно пить и в холодном виде, и в горячем. Очень полезно для детей. Ширбәт, как, пәһләвә кебек татлы ашамлыклар, Әстерхан чикләвегә инжир, нарат күркәләреннән төрле тәмле кайнатмалар сатыла. Шунда ук тау балы киптерелгән җимешләр. Ярминкә ЦУМ сәүдә үзәгендә 28 августка кадәр эшли. Җәй айлары күңелләргә шатлык мизгелләре өстәп дәвам итә. Шушы көннәрдә генә Яшелүзән районының Олы Күлбаш авылында елда үткәрелә торган авыл көне бәйрәме булып узды. Һәм ул юл башым дип аталды. Бәйрәмгә гомер-гомергә бердәм тату яшәгән 3 авыл Олы Күлбаш, Кече Күлбаш һәм Шүршилдә туып үскән халык җыелды. Авыл көне бәйрәменең үзәгендә безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов һәм Тахир Хәсәнов булып кайттылар. Тулырак алдагы видеоязмада карагыз. Яшел хәтфә бишегенсин, күлбашым туган өем. Әй күлбашым, син юлбашым, йөрәгем түрендәсин, кышларыңның җыры аша моң булып түгеләсең. Ризалә Исмәгыйлова шигыренә Нәҗип Закиров иҗат иткән җыр әлеге матур бәйрәмнең асылын чагылдыра кебек. Кайчандыр авылдан чыгып киткән, хәзерге вакытта кайтыр нигезе, туганнары булмаган, ерак җирләрдә сагынып гомер итүче авылдашларны каршылау, күрештерү, очраштыру җыры. Бүгенге көндә авылны саклап калуда өлеш керткән авылдашларны барлау, авылның тарихын оныттырмау, бүгенгесен кайгырту гимны булып та кабул ителә әлеге җыр. Инде безнең Караҗа авыл җирлегендә 1136 кеше яши бүгенге көндә. Безнең авыл җирлегенә керә Кече Караҗа авылы, Күлбәш авылы, Шүршил авылы һәм Синтәк авылы. Кешеләр бик бердәм, бик дус яшиләр. Нинди генә бәйрәм булса да, бөтенесе бергә җыелып, тиз генә бәйрәм оештырып алалар. Гармунчысы да, җырлаучысы да, халыкта бик актив, бик артистизм шундый көчле. Менә шундый бәйрәмнәр күбрәк булсын, ул халыкны дөресен әйткәндә бердәмләштерә. В Кульбашах очень сплоченное население. Күлбаш авылында бик тырыш бердәм халык яши. Бик күп кеше җыела, уйныйлар, җырлыйлар, бер-берсен хөрмәт итеп яшиләр. Алар гореф-гадәтләрне саклап тормыш итәләр. Бераз тарих битләренә күз салыйк. Татарстан җирлегендә революция кадәр үк мөселман казаклары яшәгән авыллар булганлыгын белүче сирәктер. Яшелүзән районында урнашкан Олы Күлбаш авылы нәкъ шуларның берсе. 16 гасыр урталарында Казан ханлыгы яулап алынгач, шәһәр халкының төпләнеп яшәр урын изли барган кайгы юлы бу яклардан да үтә һәм бер өлеше кечкенә генә елга буенда урнашып кала. Сату алу эшенә бирелгән тырыш сәүдәгәрләр була бу. Олы Күлбаш тарихы менә шулай башлана. 200дән артык хуҗалыгы булган бу авыл 2 мәхәлләгә бүленә. Казак һәм Ясак ягына. Атамалары әле дә сакланган. Каладан кайткан кешеләр дип әйтгәндәме, инде нигезләре монда калмаган. Авылын бер күрергә тилмереп яшәгән кешеләр алар зиратларга кайталар. Үзләренең йорт урыннарын карыйлар, кемнәрнең инде йорт урыннары исән булганы, анда башка кешеләр яшәсә, алар белән килеп исәнләшәләр, күршеләрен барлыйлар, аралашып, менә өйләгә кадәр вакыт шулай үтә бу бәйрәмнең. Аннан соң инде монда без менә шушы Казак ягы белән Ясак ягы ортасындагы болында җыелабыз барыбыз да. Нинди хикмәте бардыр? Син кайда яшәсәң дә, үз йортың белән яшисеңме, син нинди җирдә яшисең, барбер авылга кайтканда алып килә торган энергияне син бер каян да ала алмыйсың, көчне. Авылның көче бар һәм бүгенге көндә бит инде безнең авылларны саклап калу дигән бурыч тора алда. Чөнки яшерен батырын түгел, авыл картая. Менә шушы авыл бәйрәме ул авылга кире халыкны кайтару өчен эшләнә. Аның төп максаты шунда. Бездән нәкъ шундый яракларына кайтып, монда көтеп торган туганнарыбыз калмады инде. Барсы да китеп беттеләр, урнашып беттеләр, үлделәр кайсылары инде. Безнең өметләр инде үзебезнең сыйныфташлар белән очрашырга, безнең яшьтәге классташлар белән очрашып, бергә хәлләрне, әхвалләрне белешеп,
Хаман очрашып торырга насип булсын иде. Күлбәш авылының ясак ягы ясак һәм имана ул чырның салымы түли. Казак ягы түләми, алар хәрби хезмәт өчен чын ир-егетләр, мөселман казаклары үстерергә тиеш була. Хәрби егет үстергән гаиләгә шәшүлек җирендә гади кешенеке белән чагыштырганда 3 мәртәбә зуррак бирелә. Улларына 20 яшь тулганда әтиләренең 4 яшьлек аты үсеп җиткән булырга тиеш санала. Егет шул ат белән хәрби комиссия үтә һәм хезмәт итү урынына юл ала. Халкы бик тырыш булган Олы Күлбашның. Шунлыктан авыл көннән-көн үскән һәм байыган. 4 җил тегермәне, 2 мәчет, кайсыдыр мәчетнең хәзрәте 3 тапкыр хаҗ кылган дип сөйлиләр. Авылдан Мәккәгә кадәр 3 тапкыр җәяү барып кайткан. Казаннан Мәккәгә 5500 километр. Хәзрәт 33,000 километр юл үткән дияргә була. Авылга ничә ел дигән сорауга төгәл җавап юк. Шама белән 200 ел. Бүген дә авыл үз осталары белән горурланып яши. Бүгенге бәйрәм бу бер могҗиза булып тора безнең өчен. Чөнки бу бәйрәмне әзерләүдә безгә бик күп ярдәм иттеләр. Бу бәйрәм безнең авылдашларыбызны берләштерә. Озак еллар кайталмаган, авылдан нигезләре биткән кешеләр кайтты, очрашты. Аллага шөкер менә. Безнең бик зур коллективыбыз дан торган 6 баянчыдан торган Авылым җәүһәрләре дигән коллектив. Безнең Алла бирсә 29 августта берләшкәнебезгә минем эшкә кергәнемә һәм ул коллектив белән эшли башлаганыма 15 ел була. Бу зур дата һәм алар инде күбесе 50 яшьнең теге ягына чыккан кешеләр. Эштән соң килеп кичке сәгать 8дә сыерларын сауганнан соң көтеп торып, төнге берләргә кадәр репетициялар ясап оештырылган бәйрәм бит бу менә. Мең рәхмәт аларга. Исән сау булсыннар. Алла саулыктан айырмасын. Ил көннәребез тыныч торсын, бергә бердәм булып яшәп, авылларыбызны саклап, безнең кебек яшь гаиләләр авылда сакланып калып, авылыбыз үсеп гөрләп, мәдәниятыбыз үсеп бергә. Менә шулай гел матур итеп яшәсәк иде. Нигезеннән алып, йортның түбәләп чыгадыр, биш эшләп, бурасын бурап, тәрәзән алишниклары, йортка нәрсә кирәк, бөтенесе урамнарын, бөтенесе ясыйдыр. Димәк, сез балта остасы? Балта остасы. Хәзер балта осталары юктыр дип әйтәм, потому что бөтенесен балтаны хәртүтләрдә куллана. Инес яхшы инструментлар бар. Нәрсәгез белән аерыласыз? Безнең бәйрәмебездә бер генә сабантуй уены да юк. Беренчедән, чөнки бөтен җирдә һаман шул бер ярышлар, чүлмәк вату, су ташу, кул көрәше, бездә бер генә һәм башкалар. Бездә андый уеннарның берсе дә юк. Бездә бөтенесе дә авыл мәшәкатьләре белән бәйле. Менә әле сез күреп торасыз бәрәңге шүклиләр гаилә белән. Хәзер менә иң кызган вакыт бәрәңге алу тотына. Шул конкурс бара. Аннан соң безнең гаиләләп ярышу була. Авыллап гаиләләп ярышабыз. Себерке бәйлиләр, утын жаралар, самавар куялар, бер-берсен чабындыралар, тиз-тиз генә кич белән авыл халкының тормышын күрсәтеп үтәбез. Менә карап торсак, бездә бөтенесе дә шундый авыл белән бәйле, авыл мохитен күрсәткән конкурслар бара. Мондый бәйрәмнәр үткәрүнең максаты да авылны саклап калу, тарихны барлау, гырыф-гадәтләрне тыргызу, төрле чаралар аша, сабантуймы, авыл көнеме, аерым дата бәйрәмнәреме, классташлар очрашуымы. Бүген дә шундый бәйрәм оештырганнар. Ничек кайтмыйсың инде туган нигезгә? Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфиребезне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.